Апас районының көньяк-көнбатышынан агучы Ширмешән елгасы буенда районның дистәгә якын зур гына авыллары урнашкан. Ширмешән авыл да шуларның берсе. Ширмешән Татарстанның көньяк-көнбатышында урнашкан авыл. Аннан берничә чакрымда гына Чуашстан Республикасы башлана. Ул районның зур авыллыгына түгел, иң борынгы авылларның берсе дә. Рәсми мәгълүматлар буенча аңа 16-нчы гасырда нигез салынган дип язылса да, төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең әйтүләренә караганда, аның тарихы 13-нчы гасырга ук барып таша. Аның килеп чыгышы 1236 елларда ук дип исәпләнелә. Тарихи чыганаклардан күренгәнчә, бу казылма килеп чыккан сөякләр, таш әйберләр, шуларга карап 1236 елларда дип аталган. Димәк, инде безнең авылга 800 елга якын икән. Мен моны шушы безнең Рузия апабыз, Зиятинова Рузия апа, хәзер мәрхүмә инде, ул бик тырышты авыл тарихын җыярга һәм шушы китапны ул чыгарды. Рузия апа язмаларыннан аңлашылганча, авылның килеп чыгышы турында шуны әйтә алам. Безнең авыл нәтен яктарак югары авыл дигән җир булган. Шул чокырлы җиргәрәк килеп урнашканнар 1-2-3 кабилә. Аның берсе Айкүдергән ягындарак урнашкан булган, алары сары чәчлерәк, бик усал кешеләр булган, аларны Ширмештәр булган диләр. Югары авылда урнашучылары, алары кара чәчле, безнең хәзерге татарларга тартым кешеләр булган. Булар инде бу кабиләләргә җирләр өчен, яхшырак җирләр өчен тарткалашыбрак яшәгәннәр. Инде югары авылларда, анда тау башында бик җил, урманнан килгән ерткыч җанварлар да аларны бик аптыраткан, шуңа күрә алар аскарак менә хәзерге урынга төшеп утырганнар. Гомер буе Җирле Бахитов исемендәге колхозда шофер булып эшләгән. Аннары 23 ел авыл мәчетендә имам вазифаларын башкарган Карибулла ага авылда 1990 елда яңа мәчет төзелү дини тормышка зур этәргеч бирде ди. Бу элек мәчетләрне эшләнде. Нәкъ менә элек тә шушында булган ул. Шул урынга шулай каратып, бик матур итеп авыл халкы ягана силәре белән берлектә, әлбәттә ул вакытта спонсорлар юк иде. Авыл халкы акча җыеп, алар ярдәм белән эшләнгән мәчет. Инде авыл тарихыннан бүгенге бәйрәмгә килсәк, ул да мәчет янәшәсендәге мәйданда уза. Читтән кайтучылар да байтак. Люция Рахматуллина Мәскәүдән кайткан. Шуның кадәр матур, шундый матур бәйрәм. Ел сайын отпускка кайтабыз, ялларга кайтабыз. Менә бу ел шулай дип килдек. Бик күңелле бәйрәм. Классташларымны күрдем, танышларымны күрдем, кешеләрне күрдем. Бик молодцы. Шуннан да бәйрәм матур итеп, балаларның да өлкәннәрнең дә күңеленә ошарлы итеп оештырылган. Бу Сабантуйдан аермалы буларак, ул төрле көндә һәм төрле айда үтергә мөмкин. Июньдә дә, июльдә дә, августта да, сентябрьдә үтергә мөмкин. Монда инде күбрәк авылның активлары оештыра бу чараны. Беренчедән әйтәсе килә инде монда очрашалар туганнар, классташлар, төрле җирдән кайтып инде. Күңелле генә җырлар белән, биюләр белән, менә шулай сату алулар белән матур гына очрашу урыны. Икенче ел рәттә Ширмешән авылда авыл көне уздырабыз. Инде Айкүдергәндә узган авылда, анда 5 ел булды, монда 2 ел уздырабыз. Багыш авылында туры инде ничәнче еллар узып бара. Авыл көннәре уздырын шул читтәге якташлар белән бергә күрешергә инсан иң теләгебез шул. Юллар җепләр өзелмәсен. Кемдер Казан артистларының чыгышын кара, икенчеләре халык уеннарында катнаша. Ашу усталары Люзия белән Гүзәлия исә килгән кунакларны бу якларда гына кайнар майда пешерелә торган гәрәши белән сыйлый. Менә без яшь чакта Сабантуйга барганда гәрәши пешерәләр иде. Без гәрәшине пешермәдек, инде кыймак пешерәбез хәзер. Авыл халкын сыйлар өчен. Аның камыры үзенчәлекле ничек әзерләнә, камыр ничек куялар? Без аны ачык камырга ясыйбыз. Чүпрә, яшь камыр чүпрәләр белән. Элекке вакытта гәрәшине кул белән салганнар, перчатка киеп кул белән. Хәзер инде кыймак кебек, менә кыймак әйләндерә торган белән эшлибез. Элек аны казаннарда пешергәннәр, майны күп итеп салып. Гәрәши булган шуңа күрә. Бәйрәм булгач бәйрәмчә булсын диптер инде бу көнне мәйданда кунакларны авыл халкы нинди генә ризык белән сыйламадылар. Әлфия белән Альберт Ризвановлар пулау пешерәләр. Һәрбер кешенең дә үзенчәлеге бар бит, әйме? Безнең дә инде үзебезнең семья секрет рецепты бар иде. Монда инде нәрсә? Сыер ите, кишер, суган, зира салына инде. Менә чеснокны бик яратам инде. Сарымсак,
Аны істейбіз енді шулай итеп. Күпләп куясыз да? Күпләп куябыз ие. Үзенә бер төрле тәм бирә инде ул. Бәйрәм тантанасы җыр бию уеннардан тыш авылның иң үрнәк гаиләләрен иң чиста ихата хуҗалыкларында бүләкләделәр. Рәхимҗан абый Сабирҗанов хуҗалыгы шундыйларның берсе. Татар халкы электрик чиста яраткан. Бүтән электрик авыллар чиста торалар иде. Инде без дә коннектор шул үзебезнең территория бу чиста тотып куйдык без. Яйкал тирәягыз чиста үтсәбез. Бар, бүтән нәрсәгә чиста яратабыз инде. Татарстанның халык артисты Илсур Сафин бу бәйрәмдә кунак булып кына түгел, якташлары буларак та катнаша. Ул туган авыл Югары Балтай Чирмешәннән нибары берничә чакрымда гына, яшьлек хатирәләре әле хәтердә. Чирмешәндә бик матур тегермән бар иде. Хәтерлисеңме? Менә шунда без әткәйләр белән килеп, шул теге он чыгарта иде. Аның битендә анда көтеп торулары, анда ушырт бар иде. Бу көнне мондый истәлекләр белән уртаклашучылар да, зур еллардан соң беренче тапкыр очрашучылар да күп булды. Бәйрәмнең төп максаты да шул иде бит. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.